Син нишләп йөрисең монда? Кемнәр бу? Кемнәр чабышып йөри монда? Бу безнең образлар, Гали На, Галиевич. сезнекеләр булгач куып кайтарыгыз, монда концерт бар, юбилейный. Ярар, Ана, аңладым. вообще ник чыктым әле мин? Доклад сөйләргә. Бу нәрсә? Стойка. Нинди стойка? Доклад сөйләргә Гамилә, этот, Гали Галиевич, басыгыз инде. Мин мондый хәтәр тревога күргән юк, слушай. Агач эченә кереп качадыр, монда чип тә булмый бит, точно. Ой. Ну ладно. Ага. Так, доклад. Менә. Микрофон. Колагыгызда. Микрофон колакта буламы инде? Авыз кырыегызда, Гали Галиевич. А, мондый микрофон. Күзлек. Борыныгызда. Раз, су. Менә су. Гали Галиевич, сумы аракымы? Как обычно, кушарга куштым бит. Куштым, куштым. Вак-төяк ялгышларны төзәтә ул. Ага. Портфельне ал. Борчымаска мин аңладыңмы? Все, мин киттем, кунакларны каршы. Давай, кунакларны каршы ал. Хөрмәтле кич, хәерле иптәшләр! Ну, буттап язгана, хәерле кич, хөрмәтле иптәшләр кирәк бит. Атасы кушкан калдым инде. Унны гына бетергән әле. Бөтен дөнья мунчачылар ассоциациясенең президиум әгъзасы буларак, коммунистлыктан чыгып өлгермәгән, дингә кереп китә алмаган, сәламәт кенеш инвалидность ясап өлгергән мунча ташы директоры Мингали Галиевич мунчаның 35 еллык эшчәнлегенә багышланган посланиемне, ягъни мәсәлән, докладымны башлап җибәрәм. Бурные аплодисменты. Татар дөньясында бердән-бер булган татар юмор сатира театрының 35 еллык юбилей кичәсен ачык дип белдерәм. Кул чабулар су эчә. Безнең бу юбилейга мин шәхсән үзем 38 президент чакырдым. Аллага шөкер, берсе дә килмәде. Мин аңлыйм, алар Беләләр, дөньяда тотрыксызлык, дөнья булалар күрәсең. Э, мин бәйрәм котлавын алар килер дип өч телдә әзерләгән идем. 6 ай буе өйрәнгән английскийымны сезгә укымыйча булдыра алмыйм. Ladies and gentlemen, I am delighted to congratulate Мунча ташы фете on is 35th anniversary. Yay, wish you creative access and happiness. May all your wishes come true. Drink vodka хиндехох. Аллага шөкер, залда английча аңлаучылар юк икән. Иптәшләр, безнең Түбән Кама шәһәренә тиздән бер елдан 50 яшь тула. Ә безнең Мунча ташына 35 яшь. Шулай булгач, Түбән Кама туганнан бирле э, Мунча ташсыз Безнең шәһәр 16 гына ел яшәгән, шуңа күрә безнең дә зур бәйрәм бүген. Безнең театрга 35 яшь! Су эчә. Мунча ташын карамаган татарлар бик сирәктер, чөнки э, безнең телевизордан һәр интернет дигән зараза килеп чыкты. Ачалар, шуннан гына карап яталар. Ну, Аллага шөкер, безнең тамашачы үзе килә. Шуңа күрә барлыгы 785 ярым тамаша күрсәтелде, иптәшләр. Ни өчен ярым? Хәзер әйтеп китәм. Э, Татарстанның бер районында салкын клубта ут сүнү сәбәпле тамашаның яртысын гына күрсәтте иптәшләр. Э, ут сәгать ярымнан булды булуын, ну, без исергән идек. Каты бүлеп булмый бит инде, бераз җылынып алдык. Ну, без җылынганнан соң чыксак, халык уже кайтып киткән. Шуңа күрә отчетта ярты Тамаша булып керде дип таша, ачуланмасыз. Мунча ташында 35 ел буе кыздырылган кешеләр кемнәр соң? Бюрократлар, крутойлар, алкашлар, взяточниклар һәм башкалар. Илдус белән Мәгъфур образларын карап, 1481 кеше эчүен ташлады, 1117 кеше башлады. То есть кодироваться иткән икән иптәшләр. Илдус белән Мәгъфур үзләре һаман эчә. Мунча ташы тамашаларын карап, кешеләр чирләрен төзәтәләр, иптәшләр. Менә минем шундый чирләгән бер ханымның тавышын ишеттерәсе килә. Кешеләр ышанмыйлар, көлүнең файдасы бар икәнен. Кабызып җибәрегез әле. Аннары соң мин сезгә бервакытны еш йөрдем нәрсәгә, каяндыр укыдым мин. Көлү ул эчке органнарга Булган хәл. массаж була икән дип әйтә. Дөрес, дөрес, дөрес. Менә берсендә миңа желчный пузырь, желчный пузырь авырта башлагачтын, моны эшлә, моны эшлә диделәр дә, укыдым да, чынлап та менә мин сезгә бер ике тапкыр әнә ни көлергә бардым шул вакытта. Аллага шөкер, ни ут куым үзем белән. Ут куым үзем белән. Шуңа иптәшләр, кул чабарга кирәк, менә шулай безнең мунча ташы кешене сәламәтләндерә дә. Су эчә. Әллә коньяк кушкан. Аннары тагын бер яңалык иптәшләр. Әрмәнстаннан шатлыклы хәбәр килде. Театрыбызның артисты, Татарстанның атказанган артисты Искәндәр Мутыгыйланың кличкасы Мутаянның Ереван шәһәрендә 95 яшьлек чын әтисе табылды. 25 елдан артык әрмән ролен уйнаган өчен аңа Ереванның почетлы гражданины дигән исем бирелгән иптәшләр. Моны котлап кул чабабыз. Һәм инде тагы да бер зур шатлык, Россиядә Искәндәр исеме белән өр яңа ракетаны ясадылар, Искәндәр М дип атала. Монысы да бик зур вакыйга безнең өчен. 35 ел эчендә бик күп кризислар кичердек. Шуңа костюм, күлмәк, чалбар кебек әйберләр җитмәгәч, безнең артистлар бик күп мәртәбә сәхнәгә трусик һәм ертык тельняшка белән чыктылар. Әгәр дә кризис тагы да килсә, әле бөтенләй салып ташламаек шул әйберләрне. Килә күрмәсен берүк. Дөресен генә әйткәндә, кием-салымнар, декорацияне бик күп җыярга тырышмыйбыз, чөнки аларны сакларга безнең бинабыз юк. Шуңа безнең театр ББТ дип атала. Бинасы булмаган театр. Шулай да без зарланмадык, соранып йөрмәдек, эшләдек тә эшләдек. Аллага шөкер, инде бу вопросны районыбызда э, урынына утырта башладылар. Булыр дип ышанабыз. Докладны бик озакка сузмыйм, дуслар. Үзегез беләсез, банкет көтә. Ну, шулай да әйтеп китәм, шушы 31 ел дәверендә безнең тамашачыларыбыз артканнан арты, дусларыбыз артканнан арты, кимемәде. Шуңа күрә без бик шат. Илаһи оптым барыгызга да. Кемнәр мунча ташына шушы арада бәлки без җавап бирә алмасак та, зур итеп булышканнар, залда утырганнарына һәм ишеткәннәренә безнең театр исеменнән зур-зур рәхмәт, дуслар!